біз 200-ден ашу китап сығарабыз нәшриятта, һәр береһен безнең рухи мәдәни мирас дип әйтергә мөмкин. Һәр сыккан китап ул шул елга кагылышлы. Буга тиклем без бик күп китаптар сыгардык ул темаларга. Айгөл Камалиеваның «Башкирский костюм», «Магия башкирского тамбура» исемле китаптары, Светлана Шитова һәм Гүзәл Даныфалованың «Уфа историческая» китаптары мәдәни мирас. Шул рухи мәдәни мирасты без һаклап калырга тиешбез. Кешеләр белән таныштыра барырга тиешбез. Ул безнең күңелдәгебездә һакланып калырга тиеш. Китап нәшриятыннан бик күптән хезмәттәшлек итәбез. Без уның бик матур проектлар әзерләдек. Күп тиражыннан уның китаптары таралды. Бөтен кеше һатып ала ул китаптарны, яраталар. Чөнки ул рецепттар һәрвакыт кәрәк. Хатын-кызга кәрәк. Кем әсәй, кем гаилә усаган хаклай, барыһына. Безгә бына бәләкәй буыннарга әзерләгән хатта безнең сәксәк менән бауырһак нисек тәмле ризык әзерләргә өйрәнде исемле китабы зур популярлык яуланы. Вакытында күп тираж менән таралды. Язмышқа ул язып қойыла, көңіліңе хис һәм тойғылардан нескә ағыш менән қыйыла. Башқұртстан